Николаевка районы Зур Чиркли авылында туып үскән. Айся Касим улы Хабибуллинның 15 апрель көнне 30 яшьлек юбилее булып үтәчәк. Шушы матур тантанасы белән ихластан аны әтисе Касим, әнисе Наилә, тормыш иптәше Гөлия, энесе Хөсәен, сеңлесе Гүзәл, тормыш иптәше Раил, балалары Арыслан, Ясмина котлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Бәхетемә туган газиз балам, иң кадерле улым, Айсәбез. Бүген матур гомер бәйрәмеңдә теләп китәр идек бәхет кәсәгез. Син тугаштан сөеп кулга алдым. Бәхет юрап үптем битеңнән. Бүген менә тулы ир ат инде. Кышып китим әйдә иңеннән. Булырсың дип миңа таянышым, сизгән сыман булды күңелем. Шул чагымда шатлыгымнан тулды ярсып типкән ана йөрәгем. Рәхмәт балам, ышанычларымны акладың син гомер юлында. Теләкләрне чынга ашыра алдың, үсеп җиткәч иркә кулымда. Кадерле балабыз, яраткан энебез һәм абыебыз. Бүген синең матур туган көне. Рөхсәт ит сине ихластан котлап, беренчедән гаилә бәхете теләргә. Яраткан киленебез Гөлия белән алга табада шулай тату гына булып, балалар күрү бәхетенә ирешеп, безне сөендереп яшәгез. Бүгенгегә шөкер кылырлык тормышыгыз, алга табада тырышлыгыгыз кимемәсен. Бүген сезгә тик сокланабыз, чөнки шул кадәр тырышлык куеп, күпләп мал туар да кышкыртта асрысыз. Без кирәк чакта гел янәшә булырбыз һәм хәлдән килгән кадәр ярдәм итәрбез. Туган көнгә иң зур бүләк котлауларның бәйләме. Җыр җырлатык, бүген безнең газиз энем бәйрәме. Йөрәгем минем, яраткан тормыш иптәшем. Инде 2012 елдан алып 9 ел итеп бара. Шөкер, без бәхет күлендә йөзеп, күпләргә үрнәк булып торабыз. Рәхмәт сиңа, мине гел аңлап, гел яратып, назлап, кирәк киңәшләреңне биреп матур яшәвем өчен. Син мине чын мәгънәсендә бәхетле хатын итә алдың. Бәхетле булыр өчен тәхет кирәкми. Аның өчен тату гаиләдә яшәп, иркә кочакка кереп, сыйынып, яратып, яратылып яшәү җитә. Бу барысы да минем тормышта бар әйберләр. Шуңа ихластан сине котлап яратам дип әйтәсем килә. Ниләр булды моңа диеп, карап тормап торап. Котлыйм сине чын йөрәктән, тавышларым калтырап. Калтырауның сәбәпләре ихлас сөюләр генә. Мине аңламаслар бары тик сөймәгәннәр генә. Бәйрәмең мөбарәк булсын, изге теләк кабул ит. Исәнлектә, иминлектә 100 яшеңә барып җит. Хөрмәтле Айса Касимович, юбилеегыз мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Көнеңе бүген төрле бүләкләр, чыны күңелдән чыккан матур теләкләр. Шатлык тақайды да бул икебез бергә, айырмасын язмыш безне гомергә. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле яклардан, чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле яклардан, чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда. Якты аяз булсын тормышың күгә, кояш нурын сибә тик сиңа бүген. Сагышларны онып, елмаеп яшә, йолдызлар да күктән сиңа эндәшә. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле яклардан, чын дусларың терәк булсын
abır çaklarda Günelene şatılık dolsun Bəxttirli yaklardan Çın dostlarını terek bulsun Sina abır çaklarda Sınalgan yüreğin Tipsini güçlürek Durmuş yollarında Bir köp güç kirek Yürekteki cırını Cirge taratıp Cırlıyım senin için Seni yaratıp Günelene şatılık dolsun Bəxttirli yaklardan Cın dostlarını terek bulsun Sina abır çaklarda Günelene şatılık dolsun Bəxttirli yaklardan Cın dostlarını terek bulsun Sina abır çaklarda Tuğan kınını bügen Türlü bülekler Çını köngülden çıkan Matur tilekler Şatılık takaydı Bulik biz birge Ayırmasın yazmış Bizine gömerge Günelene şatılık dolsun Bəxttirli yaklardan Çın dostlarını terek bulsun Sina ağır çaklarda Günelene şatılık dolsun Bəxttirli yaklardan Çın dostlarını terek bulsun Sina ağır çaklarda Günelene şatılık dolsun Bəxttirli yaklardan Çın dostlarını terek bulsun Sina ağır çaklarda Günelene şatılık dolsun